сәлам, минем исемем Тәбриз. Бүген без Ушков йортында, Милли китапхананың бер бинасында. Бу Казанның иң яхшы халәттә интерьерлары сакланган бинасы һәм гомумән әйтер идем, Россиядә иң матур биналарның берсе. Чөнки моның ике сәбәбе бар. Берсе Ушковның бюджеты бик зур булган. Аннан архитектор мифка сораган булган. 1900 елларда акча җитәме соң дип. Ул әйткән, акча бөтен нәрсәгә дә җитә. Шуңа күрә менә фантазиясе, фәлсәфәсе, менә ничек нәрсә белән илһамланган, бу бинада барсы да бар. Менә хәзер дә без басып торабыз. Шундый аҗдахалар янында күренә монда агачлардан ясалган бу керә торган җир һәм монда бөтенесе дә шундый япон стилендә ясалган. Менә витражларга игътибар итегез. Менә бу бөтен тоткычлар 1904 елда төзелеп беткән бу бина. Һәм шушы 1904 елдан бирле бөтен тоткычлар үзләренеке. Менә аларга да 100 елдан артык. Бу витражларны гадәттә әйтәләр, бу ясалган дип. Юк, бу чын витражлар. Менә аны Франциядән заказ биргәннәр. Монда имзасы да бар. Алар бөтенесе дә оригиналь. Монда кая карама, түшәмгә карасан да, аяк астыңа карасан да, бөтенесе дә шундый бердән-бер һәм кабатланмас. Мәсәлән, түшәмгә карасак, бу бальный зал дип атала. Монда шундый кичке баллар кунак кабул итү урыны булган. Һәм өскә карасак, бу шундый француз стилендә Ушков Наполеонны бик Наполеон стилен яраткан ул вакытта, ул шундый модада булган. Шуңа күрә түшәмдә күрәбез мәсәлән Н хәрефләре һәм түшәмдә булган бизәк монда аста паркетта кабатлана. Ушков бу йортны төзегән үзенең булачак хатынын илһамландырыр һәм кызыктырыр өчен Зинаида Ушкованы. Кызганыч, менә алар бу төзелеп беткән, өйләнгәннәр, ләкин 1-2 елдан соң аерылганнар һәм Ушков Зинаидага хатынына бу йортны калдырып китеп барган. Һәм монда һәрбер бүлмә үзенчәлекле үз стиле бар. Мәсәлән, бер стильдә генә эшләнмәгән. Мәсәлән, монсы шундый пафослы француз стилендә эшләнгән булса, монда күршедә безнең грот мондай җирләрне мин гомумән слакитлар, үсемлекләр булган бүлмәләр күргәнем юк гомумән. Казанда, Татарстанда аны шундый үзенчәлекле итеп эшләгәннәр. Монда менә күрәбез име, менә шундый урын бар. Бәлки монда фонтан булган дигән фаразлар яши. Гомумән монда легендалар бик күп бу бина белән бәйле. Менә күрәбез монда көзгеләр, сталактитлар, алар барсы да менә ничек 100 ел элек төзелгән. Хәзер дә шулай булган. Хәзер дә шулай калган. Бөтен рамнар, гадәттә мәсәлән, тарихи биналарда рамнарны алыштыралар беренче чиратта, тәрәзәләрне алмаштыралар. Менә монда тәрәзәләр алмашмаган. Алар барсы да тарихи рамнар. Тәрәзәне ачсак, әзгенә теге тавыш керә, шәһәр тавышы керә. Монда бик тыныч. Чынлап та ниндидер тау куышында кебек. Беренче катында монда Бристоль кафесы, круассаннар ашаганнар, китап сатканнар, типографиясы булган. Инде өске ягы яши торган урын булган. Бу йорт ике өлешкә бүленә. Берсе алар бу йортта хезмәт итүчеләр өчен, берсе хуҗалар өчен. Менә күп тә үтмәгән 1904 елда төзелеп беткән, тиздән революция булган һәм монда әле менә ул гражданнар сугышы вакытында я чехлар, аклар дип әйтик инде, я аклардан соң кызыллар килеп, шунда хәрбиләр урнашкан һәм бу бина бәхетенә
Казанга Крупская килген. Ал шундай агитбригада кебек йөргәннәр инде ул вакытта. Һәм ул монда кергәч әйткән, монда библиотека, китапхана булсын дигән. Һәм шул әйткән сүздән соң монда китапхана килеп урнашкан. Китапханага 150 елдан артык. Шушы бинага күчкәнгә 1920 елдан, демәк, 101 ел шушы бинада китапхана яшәгән торган. Һәм китапхана бу бинаны коткарган дип әйтергә була. Чөнки гадәттә тарихи биналар аларны бит инде дым җыя, таушала, ишелә. Бу очракта монда сакланган китаплар шушы дымны җыеп йортны коткарганнар. Һәм инде библиотекарлар, китапханәчеләр үзләре дә, алар бик шундый акыллы кешеләр, интеллигентлы кешеләр. Алар да бу бинага аңа кирәк булган шундый зәвык белән аны карап торганнар. Ишекне ябыйм әле. Чөнки бу ишектә бик кызык бер сер бар. Карагыз, менә шушы ачкычлар дип әйтим инде, бу йозаклар да элекке тарихи. Монсы менә шушы дугалар гарәп телендә язылган сүзләрдән күреп була. Монсы Мавритан залы, демәк, шундый ориентализм стилендә ясалган. Һәм менә монда бизәкләр арасында шушы бинаның сире язылган. Монда менә гарәпчә язылган, бу бина төрле мәдәниятлар җыелмасы дип. Собрание культур, төрле мәдәниятлар җыелмасы дип. Һәм бу курительный дип атала инде. Демәк, монда кирип, иратлар, тәмәке тартып, очрашып тора торган булганнар. Һәм шундый тагын бер бинф яши монда. Гомумән бу йорт ул бик күп легендалар һәм мифлар урыны. Менә монда балконга керсәк, өскә карасак, хәзер менә мәчет кебек ясалган. Һәм монда шундый фараз бар, имештер менә монда кирип намаз укыганнар. Чөнки бу балкон менә булай бассак, ул кыйблага таба карап тора. Кыйблага карап тора. Гомумән монда бүтән хәтта идәннәр, менә паркетлар, плиткалар, ушковлар үзләре чыгарган. Менә ушковлар ничек байыган? Әле дә Менделеевскта химия заводлары бар. Аларга менә ушковлар нигез салган. Шушы химия заводы ачып Менделеевскта, алар бик нык байыганнар. Һәм шунда ук ул бик танылган шундый ушков плиткасы булган. Кызганычка каршы хәзер аны чыгармыйлар. Ләкин аны төрле Европа илләрендә дә күреп була. Россия буйлап та кайбер шундый биналарда күреп була. Мәсәлән, безнең каршыдагы торган федераль университетка кергәч, аяк астына карагыз, анда ушков плиткасы ята. Монысы ашхана. Элек монда менә шушы урыннарда китап киштәләре тора иде. Бу шундый уникаль кадрлар. Чөнки китап киштәсез әле бу залларны күргән юк иде, хәтта мин дә күргәнем юк иде. Менә монда күренеп тора, бу ашхана урыны шундый готик стильдә башкарылган. Менә якыннан кирип карасак, менә кайбер җирләрдә бу агач түгел, менә шундый папье-маше белән ясалган обой дип әйтик инде, элеккеге обойлар. Менә шыпырт кына чыксак була дип уйлыйм. Бу бикләнгән икән, бикләнгән. Чыгып булмый, кызганыч. Әйдәгез, өскә менәбезме? Моннан барабызмы? Әйдәгез, моннан барып карыйбыз. Менә шушындый заллар. Менә өстә карасак, шундай курчаклар карап тора. Бу инде менә хатын-кызлар бүлмәсе. Күренеп тораймы? Хатын-кызлар бүлмәсе.
Һәм монда шундай кызык, шулай бик кызык бүлмә бар. Бу бүлмә үзе көзгү кебек. Мәсәлән, аны урталай бүлсәм, монда да камин, ике каминлы бүлмәләр минем күргән юк. Менә монда аның үстендә көзгүләр һәм теге каминны шушы көзгүдән алып ничектер кабатлаган кебек инде. Һәм шундый фараз яши, бу хуҗаларның йоклый торган урыны булган дигән. Белмим, моңа ышанырга да була, ничектер ышанмаска да була. Икенче яктан менә каршы якта чиркәү булган. Бәлки чынлап та шушы урын теге тәрәзәләр, тәрәзәдән шундый манзара ачыла, монда ике камин, шундый җылы спальня, җылы йокы бүлмәсе дип уйларга була. Әйдәгез, узабыз. Менә мин әйткән плитка безнең аяк астында. Игътибар итегез. Менә каршы якка карасак, тәрәзәдән. Хезмәтчеләр һәм башкалар теге канатта яшәгән. Һәм бу яктан уссак, безнең анда әле узган җәйне совещаниелар, фәләннәр, әле кабинетта кешеләр эшли иде. Ул якка шуңа барып тормыйбыз, менә икенче катка менеп карыйбыз. Узып барганда монда шундый тагын бер бүлмә бар. Bütün каминнар монда шулай оригиналь, бу яңа эшләнгән түгел. Шул 100 ел элек ничек эшләнгән, шушы каминнар сакланып калган. Аста ашханәдә чәйләр эчкәндә, монда чыгып музыкантлар музыка уйный торган булган. Бүлеше аның доход, кирим китерә торган урыннар булган. Менә мин әйткән, иң башта әйткән Бристоль кафесы нәкъ менә шушында урнашкан булган. Казанда иң тәмле круассаннар шушында сатылган. Аннан кала әле монда китап, типография урнашкан булган. Шушы йортны яшәтер өчен, шушы йортка хуҗаларына кирим китерер өчен менә бу беренче кат хезмәт иткән. Менә монда күреп була. Өстә булганда менә бүлмәләр кичкенә булган булса, монда инде алар иркен һәм менә керә торган урыннар буенча да күреп була. Монда шундый кафе булганы күренеп тора. Менә шундый пишмаклар. Ушков йортын реставрацияга әзерлиләр. Һәм сезнең шундый уникаль шанс бар. Бу видеодан да күбрәк мәгълүмат алыр өчен, үз күзләрегез белән күрер өчен Ушков йортында уза торган экскурсияларга язылыгыз. Чөнки реставрациядән соң әлбәттә монда бөтенесе дә яңартылачак, ләкин хәзерге халәттә аны күреп өлгерергә кирәк. Чөнки бу Казанның иң шундый тылсымлы, могҗизалы һәм ямьле биналарның берсе.